эзләп табарга, кая барырга, кая гына язарга, байтактарны табарга. Кая барырга, кая гына язарга, байтактарны табарга. Әнкәй окшай яумас микән көтсәмә, томас микән шул маникюр ясатыйм әле. Коммерсант алмас микән? Вак-вак атлаган була, егет сайлаган була, егет сайлаган була. Вакыт җитте кызларга, кияү эзләп табарга, кая барырга, кая гына язарга, байтактарны табарга. Кая барырга, кая гына язарга, байтактарны табарга. Кыш кеселләреле, дискотека кичләре шул. Без кайчан булырбыз икән бизнесмен шибәрләре? Вак-вак атлаган була, егет сайлаган була, егет сайлаган була. Вакыт җитте кызларга, кияү эзләп табарга, кая барырга, кая гына язарга, байтактарны табарга. Кая барырга, кая гына язарга, байтактарны табарга. Кая барырга, кая гына язарга, байтактарны табарга.